ТНВ Яңа гасыр телерадио компаниясы 27 май көнне иртәнге 10-14 сәгатькә кадәр Теләче мәдәният йортында кастинг игълан итә. Район биләмәсендә Алмаш дип исемләнгән күп сериялы нәфис фильм төшерелә. Төп рольләрне безнең яраткан Камал театры артистлары башкара. Ә икенче пландагы рольләрне башкару өчен райондашларыбыз арасында бәйге үткәрелә. Әгәр дә син үз осталыгыңны һәм талантыңны күрсәтергә телисең икән, озакка сузмыйча, алдагы телефон номерына шалтыратып, үзең турында мәгълүмат калдырырга ашык. Бәйгегә килүчеләрнең яше шикләнмәгән. Элемтә 8-843 60 21 373 номеры аша. Уңышлар телибез. Сериал Татнефть компаниясе татар телен саклау һәм үстерү буенча президент каршындагы комиссия ярдәмендә төшерелә.